Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Студиядән сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне теләп кала. Бүген 25 нче июль, пәнҗешәмбе. Көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлап узыйк. 2014 елдан башлап 25 нче июль көнне тикшерү органнары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Ни өчен бу көн сайланганмы? Чөнки Петр I 1713 елның 25 июлендә илдә тикшерүләр алып бару өчен махсус оешма төзелү турындагы указга кул куя. Бүген шулай ук су өсте полициясе хезмәткәрләренең дә һөнәри бәйрәмнәре. Әлеге хезмәткәрләр 19 гасырның икенче яртысында Александр II указы белән 1867 елда барлыкка килә. Су өсте полициясе су белән бәйле булган объектларда тәртип саклый. Быел татар театрлары җәйне яңача итеп үткәрә. Алдагы елларда барлык театрлар җәйге ялга бер вакытта чыкса, быел исә труппалар бер-бер артлы ял итә. Мәсәлән, Тинчурин театры артистлары ял итеп, безне матур спектакльләр белән сөендерергә инде әзер. Шулай бит, Илфак? Шулай, шулай. Сәлам һәрмәгезгә дә. Исәнмесез, әйе, сөйләп китсәгезче, менә нинди спектакльләр белән каршы аласыз безне? Без бу Тинчуринның легендар әсәре Сүнгән йолдызлар белән башлап җибәрәбез. Һәм узган елның сезон ахырында да без шуны уйнаган идек. Сүнгән йолдызлар белән яптык, сүнгән йолдызлар белән ачып җибәрәбез. Бу кайсы көне булачак? 29 июль бу безнең тарихта. Мәсәлән, минем тарихта бу беренче тапкыр, чөнки без гадәттә безнең үзебезнең сезон ачылачак 15 сентябрьдә Тинчуринның туган көне көнне. Ләкин быел бит инде безнең шундый үзенчәлекле җәй, театрлар алмашып чыгалар. Әле менә Камал театры белән Кариев театры яңа гына ялга китсә, без инде ял итеп эшкә керешәбез, Алла бирсә, тамашачыларыбызга үзебезнең спектакльләрен бүләк итәчәкбез. Һәм инде менә шушы август ае буе безнең спектакльләр, комедияләр белән тамашачы алдында чыгыш ясаячакбыз инде. Бик күңелле һәм үзенчәлекле җәй булды әле быел. Әйе, барлык афишларны инде сез сайттан да карап таныша аласыз, кадерле тамашачылар. Шулай ук сез бит әле экскурсияләр дә оештырасыз, Илфак. Әйе, Менә бу экскурсияләрдә ничек катнашып була, нәрсәләр була анда, шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Бик гади, аның өчен безнең Тинчурин сайтына керсәк, анда аерым бер бүлек бар, бөтенесе ачык, укый белгәннәргә күренеп тора. Шунда басасыз һәм анда сайлау мөмкинлеге дә бар. Без быел өч экскурсия тәкъдим иттек. Аның берсе килен алу, кыз алу йоласы, ул безнең фольклорга нигезләнгән, театральләштерелгән. Анда инде кияү белән кәләш булып, мәсәлән, сез тамашачы булып керәсез дә, билет алып һәм сездән ясыйлар сайлап алалар кияү белән кәләшне һәм үтәргә тиешбез инде без менә килен алу йоласы бар бит әле егет кеше бөтен йоланың җиренә җиткереп анда утынын да кисә э, катыктан ачкыч та эзли шундый үзенчәлекле теге интерактив кебегрәк ярышлар белән бара һәм инде ул кияү белән кәләш кенә түгел анда бөтен килгән кунаклар да катнаша анда җырлар биюләр белән үрелеп бара инде һәрбер кагыйдәсен үтибез аннан соң икенче экскурсия ул да булса Тинчурин, бөек шәхесебез Тинчуринга багышланган, ул безнең чәйләр яраткан һәм үзенчәлекле чәй экскурсиясе булачак. Ул безнең чәйханәдә инде, о кафеда булачак. Анда шушы чәйләрне аерым бер теге бәләкәй капчыклар бар бит әле. Шунда үзең ничек ошый сиңа сайлап алып, тәмләп, җыеп, менә шушыны тегеп алып китә аласың, чаксың шундый чәй капчыкларын дип әйтик инде бәләкәй генә. Аны ясау остаханәсе булачак һәм әлбәттә анда Тинчурин хакында да сөйләүләр булачак инде. Һәм тагын бер үзенчәлекле экскурсия, ул да булса оркестр. О, минем иң яраткан экскурсия, ну, экскурсия, чынлап әйтәм, чөнки киләбез тамашачы буларак. Ул инде Ильяс Камалов җитәкчелегендәге тулы оркестр, алып баручысы Рөстәм Гайзуллин. Анда килеп керәсең, башта инде Сәйдәш белән Тинчуринның уртак җимешләре, бергә-бергә эшләнгән әсәрләрдәге көйләр уйнала. Һәм сез теләгән, мәсәлән, әйтәсез, нинди көй тыңлар идем дисез. Һәм оркестр сезгә шундук уйный шул әлеге көйне. Әгәр дә һәм анда вальс, Сәйдәш вальсы да бар. Рәхәтләнеп чыгып биергә була. Мәсәлән, сез парыгыз белән килсәгез яки парсыз килсәгез, шунда кызлар я егетләр белән рәхәтләнеп бии аласыз. Һәм иң теге мин яратканы ул да булса, Ильяс инде үзенең дирижер таягын сезгә бирә дә, шуның белән бөтен оркестр белән дирижер итеп карыйсың. Менә ул иң рәхәте, чөнки анда 15ләп кеше утыра, син аларга ничек дип әйтим, хуҗа, алар белән эшләп карыйсың. карыйсың. Һәм ул бер дә теге шундук менә карап торышка җиңел генә таяк кына булган кебек, бер дә алай җиңел түгел икән, килеп чыкмый икән. Юк, аны башта бит күрсәтәләрдер безгә, менә ничек иттереп, чөнки бит Әлбәттә инде, хәрәкәтен күрсәтәләр. Ләкин бит анда кайсыдыр җирдә, мәсәлән, скрипка уйнарга тиеш, кайда анда гармун, анда кайда барабан яки башкасы, аны бит инде төртеп күрсәтергә дә кирәк. Ана шуларны күрсәтәмсең. Аннан соң Ильяс шунда сиңа килә дә инде, ярдәм итеп җибәрә дә, оркестр гүр килеп, зур итеп, матур итеп уйнап тәмамлый. Моны инде, әлбәттә, рәхәтләндереп, фото, видеога да төшереп була. Шуннан соң инде бу сиңа мәңгегә тарихка калачак. Истәлеккә. Фото, видеодан бигрәк менә ул күңел халәте истә кала, чөнки ул онытылырлык түгел. Оркестр кадәр оркестр белән идарә итеп карагыз. Әйе, чынлап та менә бу бит инде балаларга да кызык. Балаларга да, зурларга да, олыларга да, өлкәннәргә дә. Әйе, кадерле дуслар, әле сезнең вакытыгыз бар, җәйнең әле июль ае гына, шуңа күрә рәхәтләнеп, менә шушы экскурсияләрдә катнашып, үзегезгә рухи азык алып кайтып китә аласыз Тинчурин театрыннан. Аннары соң тагын бер чара турында да мин әйтмичә китә алмыйм. Бу инде сезнең Легендар Традицион, әйе, Кара Пулат. Легендар Кара Пулат, ул инде безнең Болгар шәһәрендә уза торган чара. Әйе, ул җәй саен без аны көтеп калабыз инде, чөнки әлеге чара Болгарда, безнең бит инде анда Кара Пулат дип инде шул бина, Болгарның бинасында булган җиде кыз легендасына үрелеп барган Ренат абый Харис һәм инде Эльмир Низамов бергә иҗат иткән опера, Кара Пулат операсы. Һәм шуны быел да тәкъдим итәчәкләр 16 август көнне. Анда безнең 16-сыннан 18 августка кадәр Болгар җирлегендә булачак Россиянең рухи дөньясы дигән э, фестиваль. Шунда ачык һавада карарга мөмкин булачак. Әлбәттә, ул ул үзенә күрә аерым бер шоу бәйрәм. Аерым шоу. Моны мин үз күзләрем белән бер күргән идем узган елны. Шуңа күрә, кадерле тамашачылар, сезгә дә тәкъдим итәм. Бу чынлап та моны үз күзләрең белән карарга кирәк. Әйе, Илфак, тагын бер сорау бирим инде. Менә шәхсән үзеңнең җәең ничек узды соң? Без инде менә теге алга таба театр турында сөйләштек. Әйе, менә монда инде сайтка да кереп карап була, барысы белән дә танышып була. Ә менә шәхсән үзеңнең җәйге ялларың ничек узды икән? Рәхәт. Беләсеңме, быелгы җәй искиткеч рәхәт булды. Беренчедән, эссе көннәр. Э, эссе көннәрдә безгә ял туры килде, без рәхәтләнеп ял иттек. И, балалар белән, мин гаилә бит инде. Чөнки театрда эшләгәндә анда театр, радио, э, университет булганда анда вакыт җитмидер. Ә монда инде рәхәтләнеп балалар белән ял иттек. Әлбәттә, теге бассейннарда сулар кердек. Өйдәге ишегалдагы эшләр, авылга кайту. Мин алай теге чит илләргә бармадым, ләкин э, ялым бик теге канәгатьләнерлек һәм инде тагын бер хыялым, ул да булса җәй башлангачтын мин ниһаять көтәм. Так, э, утырып кына булмый, соңгы арада утырып уже киңәя башлаган идем, йөгерә башлыйм дип җәй буе йөгердем, бер рәхәт шундый. Әйе, безнең теге хан дигән эт бар, э, зур инде аңа, 8 яшь. Шуны ияртәм дә иртән сәгать 6-дан торып без йөгереп кайтабыз. Э, ул безнең теге Салмычта торабыз инде үз өебез белән. Анда табигатьтә көн көн саен диярлек иртәнге матур табигатьне карап, хозурланып, ял итеп, фикер туплап, рәхәтләнеп ял иттем. Минем инде, дөресен әйткәндә, сагындым, эшлисем килә, коллегаларымны, дусларымны күрәсем килә, тамашачы белән менә шушы алган бөтен көчемне, энергиямне тамашачыларыма бүләк итәсем килә, чөнки э, сагындырды, эшем сагындырды. Шәп, менә инде андый мөмкинлек булачак. 29 июль көнне, Алла бирса, инде сезнең театрга без килеп, сезнең матур-матур спектакльләрегезне карарбыз. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт, Илфак, бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Ә без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Сезнең хозурга шигъри мизгел тәкъдим итәбез. 60 нчы елларда татар поэзиясенә үз лирик герое, кабатланмас стиле белән килеп кергән Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләре укучысын һәрвакыт уйландыра. Татарстан дәүләт телевидениесе Телләр комиссиясе белән бергәлектә Мөдәррис ага Әгъләмовның бай иҗатына багышланган фильм әзерләгән иде. Аның тулы вариантын сез trt дефис tv нокта ру сайтына кереп карый аласыз. Ә бүгенге чыгарылышта без аның берникадәр кыскартылган язмасын карап үтәрбез. Үзең, үз теләгең белән, үз тамгаңны киртләгән, тукталып калмаска тиеш. Халкың тапшырган каләм. Үз сукмагың, үзең салдың, беркем көчләп кертмәгән. Карасы бетсә, каның бар. Халкың тапшырган каләм. Җырны чикләмәгән вакыт, ә гомерне чикләгән. Рәнҗеп туктамасын сиңа халкың тапшырган каләм. Дәрес Әгъләмов, егерменче гасырның икенче яртысы, егерме беренче гасыр башы татар поэзиясе үсешенә зур өлеш керткән шагыйрь. Ул татар поэзиясен сүз-сурәт, фикер, фәлсәфә ягыннан баета һәм үз артыннан тулы бер мәктәп калдыра. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Беренчедән, 60 нчы еллардагы шәкли мавыгулар, кыска шигырьләр, көнбатыштан иңгән сурәтләү алымнары белән мавыгулар ничектер шунда арткарак китеп, халык иҗатына, халык ышануына игътибар үсте. Һәм бигрәк тә менә шул Тукай иҗатына, аннан килгән башка зуррак шагыйрьләргә, Хәсән Туфан иҗатына борылыш сизелде һәм моның борылышның башында, алгы рәтләрнең берсендә, әлбәттә, Мөдәррис Әгъләм иде. Тормыш безне сыный адым саен. Судан ала, сала утына. Яктылыкны күргән көннән алып, Ул сынарга безне тотына. Мин 46 нчы елның 13 нче октябрендә Зәй районы Биш Субашы авылында колхозчы гаиләсендә туганмын. Балачакта ук әти-әнием бу дөньядан китеп барды. Мин Рәсимә апа тәрбиясендә үстем. 1965 нче елда Казанга килдем. Университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кердем. Тик укуны өзәргә мәҗбүр булдым. 74 нче елдан башлап фәкать шигърияткә бирелдем. Без йөзәбез. Дөнья безгә бишек. Юк, ул көймә, без барабыз ишеп. Кеше иҗат иткән матурлыклар безнең белән бара тирбәлешеп. Бездән соң да бергә барачакмы? Бу театр мәңге калачакмы? Ә бу бүгенге кичә кабатланачакмы? Кабатланачакмы бу кичә? Үлә алмыйм шуны белмичә. Мөдәррис Әгъләмов татар поэзиясе өчен гадәти булмаган, моңа кадәр башка әдипләр мөрәҗәгать итмәгән образларны символ итеп күтәрә. Аның алып килгән яңалыгы менә шул була. Мисал өчен, нәсел, сабан туй, тәрәзә кебек образлар Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләрендә символ статусына, символ дәрәҗәсенә күтәрелә. Һәм алар аша Мөдәррис Әгъләмов татар укучысына үзе турыдан-туры әйтә алмаган фикерне җиткерә. 1969 нчы елда язылган Дәште аңа бер юлаучы, Учак урыннары кебек шигырьләрендә ул милли проблемаларны кискенрәк калкытып чыга башлый. Мисал өчен, учак образ, урыны образы, ул инде татарның фаҗигале үткәнен бәяләүгә юнәлтә. Ә алтмышынчы, җитмешенче еллар чигендә милли мәсьәләләрне күтәреп чыгу һәм татар язмышы хакында фикер әйтү, ул инде Мөдәррис Әгъләмовның талантлы каләм иясе генә түгел, гражданин, үз милләте алдында җаваплы шәхес булуын да һәм шул ук вакытта хөр, азат фикерле шәхес булуын да раслап килә. 1967 нче елда язылган Еракка китеп кара шигырендә ул татар халкының язмышы мәсьәләсен күтәреп чыга һәм үз язмышыңны, үз мәсләгеңне еракка китеп карап бәяләү генә отышлы дип дигән фикерне җиткерә. Бу яктагы көннәремнең соңгысы җитеп бара. Кемдер дәшә кебек миңа. Еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының, зурлыгының белер өчен еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Бүгенгә шулар иде, без сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.